Ребят, вам здесь нравится? Сәлем халық. Бүгін біз Южинада түгелірек болсақ, ішкі һәм тышқы яқтан түзіклендірілген темір юлшылар мәдәният сарайы қаршында. Шәһәр хакимияты Южиналар үшін тағын бір кішкене генә бүләк ясады. Ул да булса заманча балалар мәйданчыгы. Кит инде моннан. Син үзеңне күрдеңме? Шушы буең белән, шушы кыяфәтең, шушы авырлыгың белән син балалар мәйданчыгын сынап карарга булдыңмы дигән сорауларыгыз экран пыяласына шәшри. Бер шулмагыз, мин аны үзем ясамыйм. Чөнки мин үзем белән инспектор белән алып килдем. Ул да булса минем өлкән кызым Әминә. Әминә, кызым, кил монда айда. Сәлам. Таныш булыгыз. Әминә, киттекме кызым? Киттек. Беренче сынап карадык. Без алга таба дәвам итәбез. Мондайдагы 7 яшькә кадәр дигән, без монда инде утырмыйбыз, безгә бит 8 яшь бит. Монда үзегез күрәсез, кумлык, кичкенә балалар өчен дә уенчыклар белән килеп уйный алалар, төрле формачкалар ясый алалар. Без исә менә бу объектка юл тотабыз. Моның нәрсә икәнен без үзебез дә белеп бетермибез. Ләкин монда менә балалар уйныйлар. Менә сорыйбыз. Нравится? Да. Молодец. Менә үзегез күрәсез, шундый кызыклы корылма нәрсә икәнен мин төгәл әйтә алмыйм. Монда менә кум белән эш итәләр. Балаларга ашый. Үзегез күрәсез, үзегез ишеттегез. Безнең вакытта, безнең чорда, совет чорында андый корылмалар юк иде. Үзегез беләсез, бездә шул теге шугала кайма, ракета сыман, фил сыман. Һәм дә инде шуның белән вәссәлам. Киләсе объектка күз салдык, ул да булса тимер юлы. Кызым, бу кызыклы объектка минем дә керәсем килә. Әйдә, кем җиңә, шул монда кереп киттекме? 1 2 3. 1 2 3. Опа, җиңдең. Кызым, әйдә, сынап карыйбыз монда нәрсәләр булганын. Киттек. Курыкма. Һәм дә инде әлеге мәйданчыкның соңгы объекты бигрәк кызык инде. Соңгы объекты ул да булса менә шундый таган. Без әлбәттә аны да сынап карыйбыз. Җәмәгать һәм тимер юлчылар сараеның тагын бер сәйр объекты, иллюстрация микән, белмим нәрсә икәнен, менә шундый зур бер тимер корылма. Нәрсә микән ул? Бәлкем сез беләсездер. Язып куегыз әле шуны. Менә шундый кичкенә генә бер күзәтү булды инде ул. Әгәр дә инде сез Казанда балалар мәйданчыгында уйнаучы иратны күрәс икән, аны әрләргә, ырышырга ашыкмагыз. Бәлкем ул миндер һәм янымда минем кызым Әминә.